Dostlar sələm, biz bugün Kukmarada. Kukmara halkı нәрсә белән данлыклы? Әлбәттә, үзенең танылган итекләре белән. Һәм біз бу итекләре ничек ясалганын бүген үз күзләребез белән күрербез. Мин Надир, бу үзебезнеке сәхифәсе. Һәм без башлыйбыз. Biz bugün итек ясалу урынына килдек. Гүлнар апа, исәмсез? Сез безгә бу кызыклы искиткеч ясалу турында сөйләп китә алмассыз микән? Бик тә теләп сөйләп китәм сезгә, Надир. Әйдәгез башлыйбыз алайса. Әйдәгез башлыйбыз. Киттек. Киттек. Гүлнар апа, итек ясалу нәрсәдән башлана? Беренчедән әйтәсем килә шуны, итекне без ясыйбыз 100% сарык җоныннан. Синтетический добавкалар, кулланмалар без кулланмыйбыз. Только 100% натураль сарык җоныннан. Итек җон безгә кайта, һәм без җонны жуабыз. Безнең комбинатта җонны башта жуалар. Һәм җонны жуганнан соң җон кипкәч, җон трубалар аша килә чөсельне основальный төп цехка. Һәм җонны менә монда бункер чөсельный машины менә монда җонны урнаштыралар. Һәм менә бу чөсельный машинаның бар күп валиклары, шуның аша бу җон үтә. Һәм җон валиклары аша үткәч, на выходе без алабыз полотно. Шуннан инде без ясый башлыйбыз итекнең нигезен. Әйдә карыйбыз, ничек итекнең нигезен ясыйлар. Охырда менә мондай йомшак полотно алабыз. Воздушный, йомшак. Бигрәк йомшак. Йомшак. Ятып яклайсы килә, ярыймы? Ятып йокла. Гүлнар апа, бу инде минем аңлавымча Гулливерга махсус ясалган итек. Шулаймы? Юк. Юк. Юк, бу 38-нче размер. Ого! Менә килешәме миңа? Бик. Килешә. Менә моны киеп урамга чыксам инде миннән кеше көлә инде. Шулай бит инде инде зур итек кигән бу. Менә нишләргә кирәк соң? Ничек иттереп менә бу зур итек әйләнә чынлап та 38-нче размерга. Моны кирәк хәзер җибәрергә, итекнең менә бу нигезен кирәк хәзер җибәрергә башка цехка. Анда аны жуалар. Молотовый машиналарга бу итекләрне салалар. Оның бар молотоклары һәм происходит процесс валки, русча әйткәндә инде, ошалар кайнар су һәм итекне шунда менә шулай молотоклар белән сугып валять итәләр. 4 этап була инде ул, һәм ахыргы этапта ул инде мондый булмый, утырган була. Менә бу процесс ни өчен кирәк? Ул утырсын өченме? Утырсын өчен кирәк. Аннан соң менә ул бит менә монда күрдеңме инде йомшак. Әйе. Аннан соң ул анда кота, тыгызлансын өчен кирәк. То есть біз башта ясыйбыз итекнең нигезен, ул гел була зур. Аннан соң валяльный цехта, молотовый машинада бу итекләрне валять итәләр һәм ул утыра. Утырганнан соң инде утырган итекләрне калыпка кидереп пешкә җибәрәләр. Пештә ул 4-5 сәгать кибә, анда 100-110 градус исселек. Һәм итекне калыптан чыгаргач, итекне җибәрәләр отделка цехына. Онда табалар итеккә размер. Менә син ничек уйлыйсың, бу уң аякмы, сул аякмы? Минемчә сул аяктыр. Юк, без эшлибез просто итек. Уңы сулы юк. Отделка цехында безнең эшли сваха. Ул итекләргә пор таба. Хәзер без сезнең белән шунда барып карыйбыз, ничек размер итеккә бирәләр һәм ничек иттереп табалар порын. Гүлнар апа, ярыймы мин сезгә әз генә булышам? Хәзер киләсе цехка гына алып киләм, яме? Тукта, Надир, безнең хәзер итекне булайтып бер кешеләрен ташымый. Юк. Менә безнең бар конвейерлар. Безнең комбинатта конвейерлар эшлейме? Итекне менә монда салалар. Һәм бу башка цехка китә. Менә балар инде, Надир, ПСК машиналары индеме? Элек итекне катали Пул белән. Хәзер инде менә бу поездка машиналарда. О, монда шланг та бар, су эчер өчен.
Мен как раз ağzın kepti. To'xta. Sen nechisisin Nodir? Bu Yaram bit suv meni. icha turgan shlang tugil. Bu bit rабочийларның ishli turgan shlanglari, suv septira turgan shlang. Suv ichasing kelsa, bizning har bir sixda dag'an bar suv apparatlari. Mana bunda qo'yasan. Menga suv ichasing kelar, газированныйmi, охлаждённыйmi? Aydagiz газированный. Mana bunda bos. Oy, yo sen durust qo'ymadim. Bos ayda. Bu narsa son bu. Bu konveyer. Hozir bizning etiklar peshdan chiqdi, ketdi. Hammalar mana bu konveyer osha, minalar ikkinchi etajga отделка tsexina. Etiklar endi quri, tegishli razmerga o'tirgan. Hali mana bu qora etiklar, mana bo'yaganlar. Valalni tsexda ham biz bundan ishimiz, biz bilmaymiz bu etikning nendek razmer ekanini. Shulay bit endi. Hozir biz mana bu отделка tsexinda razmer belgilaymiz menga. Ham torini izlaymiz. Mana etiklar bo'laytirib kelib tushalar, mundaymi? Hozir mana spesialniy stanok. Ul Mana stanok minsiz detskilarga, minsiz ulularga. Ул размерni belgili bu stanok. Mana uning knopочкасini bossam, язычок deb aytamiz endi biz. Mana shu aytib bosib qarali. Ko'rdingmi? Hamma bunda женский etiklar tusha, мужской etiklarimi? Etikni mana stanokka kiritdilar. Mana bunda knopочкасini bossalar, ham ekranda biz ko'ramiz razmer. 29. Ham u quyosh stampik 29 deb. 28 ekan. Tak, mana 28. 28 razmer. Tag'in ko'ramiz konveyer. Konveyer osha etiklar ketalar bizning kimga? Sparshitsiga ketalar, Portoga. Hamma Nodir qorali mundaymi? Uyib qo'yganlar 31-razmer. Bek ko'p. Ha, bilib tabulni bitini qo'ysa o'ng, qo'ysa so'l ema, hamna tobalar o'ngar port. Bizning shigo mashinalari bormi? Etikni shigalar, mex bilan bezesi bo'lsa, mex bilan bezilar, hali toban ostidagini tegalar. Onsa endi ikkinchi sixda. Masalan, mana bunda hozirgi momentda женский etiklarni xotin-qizlar etigan shigalarimi? Shipshiq shigib qo'yganlar. Bu mashinada bola shoga etigan shigalar. Mana bunda mishka shitganlar, ayu, umka. Bu endi avtomatik ishlaydi. Bu avtomatik ishlaydi. Kerakli tusdagi jiplarni qo'yalar dag'in. Bunda kaltsaga etikni kiritib o'rnashtirarlar dag'in etikni bunda knopkasini startga bosalar dag'in, ham u shigib chiqara shuni. No ilib etikni shikkanlar qo'l bilan. Qo'l bilan shikkanlar. Hozir endi biz olg'a boramiz. Mana bunday mashinalarda shigamiz biz. Yo'q, biz endi buni angladik. Bu endi tegi stanokda ishlanadi. Shularmi? Ayya. Ammo bu etiklar, bu uzor. U nechga yasaladi? Uni bit endi tegi mashinada yasab bo'lmaydi. Buni bilasizmi? Bu applikatsiya deb atalaymi? Hammani endi mashina yasamaydi. Buni kishi qo'l bilan yasay. Klip pistolet bilan motor etib yasay mana bu shashaklarni bezi ham kelib chiqam, mana bunday motor etik. Bu bizning hit продаж. Yarar, applikatsiya turida anglashildi. Ammo bu tobonin qayda tegalar? Bunda tegalar, отделка tsexinda tegalar. Mana Nodir mana bunday mashinalarda toban ostin tegib chiqararlar. Ishi bek og'ir. Xotin-qizlar buni tega olmaydi. Kuchli iri-yigitlargina buni boshqarib chiqara oladi. Etiklarni saylaganda o'zimizniki Tatarstonnikini saylag'iz.